Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади Чәршәмбе». Исәнмесез, кадерле дуслар. Иҗади Чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызның герое Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең җырчысы Фәридә Сөнгатова. Фәридә, хәерле көн. Хәерле көн, Рамил абый. Ничек кәефләрең? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Яхшы. Фәридә, син безнең Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә үзеңнең матур, көчле, моңлы тавышың белән килеп кердең. Менә барлык тамашачыларны әсир итеп шундый катлаулы әсәрләр башкарасың. Менә шушы иҗади тормыш юлыңның башы ничек башланып китте? Гомумән, кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Әйдә, әңгәмәне шуның белән башлыйк әле. Рамил абый, мин Казанда туып үстем. 14-нче татар гимназиясын тамамладым. Мәктәптә укыган вакытта ук музыкага бик гашыйк идем һәм музыка мәктәбендә укыдым. 7 ел буе музыкага укыдым. Һәм дә инде шуннан соң музыка көллиятенә укырга кердем. 4 ел музыка көллиятендә укыганнан соң консерваторияга кердем. Менә шундый кыскача гына сиңа. Кыскача гына сөйләдең, менә бер көн укыган кебек, әмма менә бу шушы профессиональ дәрәҗәдәге җырчы булганчы күпме гомер узган, ничә ел узган? Кичә генә шутлап утырдым, 16 ел. Субханалла. Менә музыкага мәхәббәтең синең балачактан барлыкка килде инде, менә син Казан кызы дидең. Шундый чиста матур итеп татарча сөйләшәсең. Гомумән, өйдә шундый тәрбия алдыңмы син? Татарча тәрбия, менә татар телендә матур сөйләшеп, гомумән татарча җырлау теләге, гомумән җырлау теләге балачактан кемнән сиңа күчте? Рамил абый, музыкага мәхәббәт минем балачактан инде. Төрле мәҗлесләрдә, кичкенә чактан ук, мондый кичкенә чактан ук урындыкка басып җырлый идем. Барлык бийек җырчылар кебек. Әйе, туган көннәргә, туганнарыбызның туган көннәренә әзерләнеп, безнең шундый кичкенә магнитофон бар иде. Шунда җырларны өйрәнеп, махсус, менә бүләк булсын дип өйрәнә идем. Һәм шулай итеп җырлый идем инде. Шундый мәҗлесләрдә әниемнең җизнәсе Рафаэль абыем минем, ул үзе баянчы, музыка көллиятендә бик күп еллар укытты, хәзердә укыта. Ул инде минем талантымны күреп, музыка мәктәбенә керергә тәкъдим итте. Һәм дә инде үзе мине алып барып, музыка мәктәбенә кертте. Музыка мәктәбендә инде мине бик яраттылар. Минем укытучым Капралова Светлана Анатольевна. Аңа мин бик рәхмәтле. Ул инде мине ласточка моя дип кенә йөртә иде мәктәптә, бик яратты һәм төрле конкурсларга йөртте. Күп әйбер бирде ул миңа. Һәм дә инде музыкага мәхәббәтне ул индерде дип әйтсәң дә була. Инде гимназияда, татар гимназиясында безнең шулай ук бик әйбәт укытучы бар иде.
Мәктәптән тыш укытучысы иде инде ул. Файзылгатова Чулпан апа. Чулпан Хазинуровна. Аңа да мин бик рәхмәтле. Ул да инде минем талантымны күреп алып, мәктәптә барлык бәйрәмнәрдә, төрле бәйрәмнәрдә чыгыш ясатты инде мине. Һәм дә шулай ук конкурсларга йөртте. Укытучылар белән гомумән мин бик уңдым, Аллага шөкер. Минемчә бу бик мөһим әйбер. Әйбәт укытучы ләгү. Әлбәттә, менә тормыш юлында, иҗади тормыш юлында сиңа менә шундый кешеләр очравы, гомумән иҗади тормышында шундый кешеләр очравы, ул синең өчен бик зур йогынты ясаган инде. Иң беренче чиратта менә Рафаил абыең бит инде сине шушы музыка юлына кертеп җибәргән. Һәм шуннан соң инде башка остазлар сиңа шушы сәнгать юлының инде зур серләренә өйрәткәннәр. Әйе. Безнең гомумән музыка мәктәбе бик көчле иде. Анда сольфеджиода, музыкаль литературада, барсы да музыкаль колледждагы кебек иде. Һәм музыка мәктәбен тәмамлагач, мәктәпне тәмамлагач 11 классны, мин инде музыка көллиятенә керергә уйладым. Музыка көллиятенә кирдем. Ания Халиловна Туишева классына эләктем. Менә шулай иҗади тормыш көллияттә башланды дип әйтсәм дә була. Көллияттә уку вакытында мин инде төрле артистлар белән концертларга йөргәләштерә башладым. Бик кызыклы тормыш иде безнең көллияттә. Димәк, синең инде сәхнә тормышың көллияттә укганда ук башланып киткән, шулай бит? Әйе. Менә ни өчен менә көллиятны тәмамлагач, булды җитте бүтән укымыйм дип туктап калмадың. Синең тагын да югарырак белем аласың килү теләге барлыкка килдеме? Яки инде үзеңнең тавышыңны тагын да байту теләге тудымы? Рамил абый, мин гомумән укырга бик яратам. Шулай булып чыкты инде. Тагын бер белем бар миндә. Бу психология фәне. Мин Казан федераль университетын тәмамладым. Әле менә монысын мин белмидем. Мин музыка белән генә тукталмадым. Кайчан өлгердең син? Менә мәктәпне тәмамлагач, мин уйладым инде. Мин бит инде 11 классны тәмамладым. Юкка барга түгел бит инде. Бу 9 класстан китеп, көллияткә кереп була иде бит инде. Мин 11-не тәмамладым. Шул 11 классны тәмамлагач, Казан федераль университетына керергә уйладым. Чөнки минем бала чактан мин яратадыр менә медицинаны, биология фәнен ярата идем мин бик каты. Һәм дә менә психология белән дә бик кызыксына идем. Менә шулай килеп чыкты, мин училищега да кердем. Һәм менә бер юлы университетка да. Ничек өлгердең? Бик авыр булды, чыннан әйткәндә. Сессиялар туры килә иде. Авыр булды. Ну, бу мине ныгытты тагын да күбрәк. Эшләргә, тырышырга, менә ниндидер стимул булды миңа. Мин ял итеп кенә укымадым бер кайчанда. Шулай инде, ике җирдә бер юлы белем алгач, инде ял итәргә вакытың да калмаган инде синең. Әйе. Әле шул вакытта концертларга да җыйдым. Менә шулай. Хәзер үзем дә шаккатам. Ничек шулай булдыра алганмын, ничек өлгергәнмен дип. Училищене матур гына тәмамлагач инде, ничектер үзенчә училище тәмамлагач, мин консерваторияга керергә булдым. Ничектер тәмамланып бетмәгән кебек иде минем музыка белемем. Консерватория ул бит инде музыкага уку йорты, инде ул иң югарыларның берсе. Шуңа мин анда кердем. Матур гына шунда әле 5 ел укыдым. Анда укытучың кем булды? Анда минем укытучым Мурзиева Гульнара Рагдевна иде. Менә шулай ук шул хәтле грамотный укытучы иде ул минем.
Миңа бик рәхмәтле. Без дәрескә килгәч, ул безгә программаны бирә иде. Шул программаны без икенче дәрескә инде өйрәнеп килергә тиеш идек. Башта авырый. Без училищеда өйрәнгән, анда балам дип кенә торалар безгә. Консерваториядә барсы да бик катлаулы иде. Ул инде икенче дәрескә үк өйрәнеп килергә куша иде. Өйрәнмәсәң, шулай җавап куядыр иде. Иди учи, дип кенә әйтә иде. Өйрәнеп килеп, дөрес өйрәнмәсәң, шулай ук бик ораша иде. Но бик строгий укытучы ул минем. Ләкин менә ул да мине бик ныгытты. Профессиональ планда бик ныгытты ул мине. Мин үземә беркайчан да хәзердә үземә ял итәргә мөмкинлек бирмим. Миңа өйрәнергә кушканнар икән, мин аны икенче очрашуга хәтле өйрәнеп куям. Бик төгәл иттереп эшләргә өйрәтте ул мине. Фәридә, менә синең шушы зур сәхнә тормышында шушындый кешеләр очравы, гомумән иҗади тормыш юлың алдында шундый кешеләр очравы сиңа бик зур йогынты ясагандыр. Синең менә бүгенге тормышыңда алар сиңа ярдәм итә, аларның киңәшләре ярдәм итә һәм менә аларның шундый таләпчән булуы, аларның шундый сиңа карата инде күп менә ничек дип әйтим, максатлар куюы сиңа инде бүгенге көндә алдагы тормышыңда эшләр өчен стимул булып тора, шулай бит? Менә шушындый күп укыганнан соң синең инде эшләү теләге дә барлыкка килгәндер, әлбәттә, гел укып кына торып булмый бит инде. Син инде 16 ел укыгансың икән сәнгать буенча, димәк, шушы сәнгать юлын дәвам итәргә дә кирәк бит инде, менә шуннан соң, консерваторияны тәмамлаганнан соң, менә синең алда сайлау мөмкинлекләре булдымы? Яисә инде синең инде алдан уйлап куелган, алдан әзерләп куелган берәр җирдә эшлим дигән җирең бар идеме? Рамила, вы бик шундый кызыклы сорау бирдең. Аның мин Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эләгүем белән, эләгүем турында әле ничә елга арткарак күчерәм. Мин шуңа күрә әле ансамбль тормышын алмыйм. Шуңа синең консерватория тәмамлаган елдан дәвам итегәләнгән. 2009 елда беренче татар маңы конкурсы булды. Һәм мин ул конкурста катнаштым. Хәтеремдә, минем
konkursның gala konsertına meni çakırdılar indi. Men ikinci orun aldım anda. Әлі кішкене едім, 15 яш емеңа. Сахна артында тұрам. Шығырға әзірленіп енді. Хәтерімде менің туғанларым меңа ансамбльден костюм алып бергенлер еді. Ансамбльден костюм алдым. Шунда мотор еттеріп меңа шешлерімді өрділер зор, ұзын тылымдар білен шулпылар лектерділер. Барсы да ансамбльден енді. Барсы да біздікі қазір енді. Хәм сахна артында басып тұра мен. Артта Айрат Ринатович. Может, ты к нам в ансамбль придешь? Деп айтты миңа. Ол өзі хәтерләмей тұрды енді ол сұрауны. Әмма да ләкин бұл менің башыма нешік кіріп қалды міне. Вот шықмай баштан шулай бір. Училищеға да мен шундай мақсат білән кірдім. Дәресінен әйткенде. Ансамбльға ішке кірерге деп. Demek sen şunday әйбір болды. Müzik külliyetine okura kirgençe ansamble'in barlığını bileydin. Bileydim. Kızıksınaydım. Hem men müzik külliyetinde Viner Hasan'ın işlevini bileydim. Onda kirumның maqsatı da şul idi. Училищені tamamlagach ансамбльға ішке кірерге. Шундай ой кіріп қалды. Һәм ул мен шундай кеше миңа бір әйбер башыма типсе, мен аны менә чыгара алмыйм. Һәм дә инде ул ничектер судьбага әверелгән кебек булды инде. Язмыш кебек. Музыка Казан Дәүләт консерваториясына кергәч, әлбәттә инде бу уй миннән әзрәк чыгып китте. Һәм дә инде мен бит инде көллияттә укыганда, консерваториядә дә укыганда мин бик күп гастрольләргә йөридем, концертларга, эстрадада гомумән мин бик әйбәт эшлидем инде ул вакытта. Һәм ничектер менә консерваторияны тамамлагач, тагын шул уй башка килде. Мен менә 2000дә ничәнче ел иде инде, 17нче ел мин ансамбльгә кергән ел. Хәтеремдә җәй мин барам Островский урамы буйлап. Һәм күреп алдым ансамбльне күреп алдым. Әйдә кримәле дим. Менә үзе тартып кирде, менә шул ансамбль мине. Ничектер менә шул тартып кергән кебек. Һәм шунда кирдем. Ишетәм җырлыйлар. Истә Венер Хасанны балалар белән музыка клиятының студентлары белән шөгыльләнеп ята. Кирдем. Исәнләшергә дип кенә кирдем. Венер Хасан мине күреп алу булды. Балам, кил. Мен инде үземнең консерваторияны тамамлаганымны сөйләдем аңа. Балам, кил. Балам, син монда бик кирәк. Кил дип әйтте миңа җаным. Һәм дә инде мин августта кешеләр отпусктан чыккач килдем. Шуннан да күз яшьләре килә шушы хатирәне сөйләгәндә. Чөнки Венер Хасанны минем өчен бик шәхес. Мин аны бик хөрмәт итә идем. Һәм дә ансамбльгә эшкә урнашкач та мин аның белән кичке 6-ларга 7-ләргә хәтле шөгыльләнә идем. Венер Хасанны белән. Ул бит шундый зур шәхес иде, ул бер кайчакта үзенең вакытым юк дип әйтмәйде ул кешеләргә. Әгәр дә аңа мөрәҗәгать итсәң, Венер Хасанны менә бер әйберне миңа киңәш бирегез әле, өйрәтегез әле дисәң, төнгә чаклы утырырга риза иде, шулай бит. Ул бөтен кешене үзенең шәкертләрендә, гомумән барлык менә ансамбльдә эшләгән артистларында ул барысында бер тигез ярата иде.
Менә Фәридә, мин синең әле беренче тапкыр беренче эш көнеңне хәтерлим. Шулай без эшкә килеп кергәч, бу инде безнең җәйге ялдан соң. Шулай шундый матур гына кыз утыра, елмаеп кына. Сочидан гына кайткан. Уйлап та куйды, мин әйтәм, бу кызны агартырга кирәк булыр икән дип. Аны күп кеше шулай уйлады. Шуңа күрә инде менә инде шуннан соң инде синең җырлап җибәрүең дә ишеткәч, мин инде гомумән сиңа, үзеңә, синең иҗатыңа гомумән гашыйк булдым һәм менә шундый сиңа хөрмәтем зур. Чөнки чыннан да син шундый белемле, профессиональ белемле һәм шуның өстенә әле син моңлы да менә шушы бөтенесен бергә туплап, җыеп, менә шундый матур иттереп бер тигез син халык җырларында башкарасың. Шундый ук югары дәрәҗәдә, шундый ук инде профессиональ югары дәрәҗәдә син безнең инде классик әсәрләрендә башкарасың. Менә гомумән син җырлаганда ниндидер генә җиңеллек бар. Менә өске ноталарны алганда, теге кайберләрнең бит күзләре атылып чыга, кайбер җырчыларның теге көтеп торасың, ничек алыр икән дип куркып торасың. Синеке менә җиңел генә шулай менеп китәсең һәм җиңел генә шулай бөтен аскы ноталарында, өске ноталарында бер тигез яңгырый. Менә афәрин, сокланам мин синең гомумән иҗатыңа, җырлавыңа. Менә әйдә инде хәзер ансамбль тормышы турында сөйләшик. Менә ансамбльгә кирип киттең, авыр булдымы? Ничек булды? Ияләшү кыен булдымы? Менә коллектив сине ничек кабул итте? Гомумән беренче концертың исеңдә калдымы? Менә шуларны сөйләле. Авыр булды дип әйтә алмыйм. Чөнки инде музыка клиентендә Венер Хасанны күп әйбергә өйрәткән иде, күп әсәрләрне өйрәткән иде. Мин аларны күбесен алтын фондтагы әсәрләрне күбесен белә идем инде. Репертуарны мин белеп килдем. Кая эшкә кергәнемне дә шулай ук белеп килдем. Коллектив икәнен дә беләм. Юк, мине коллектив бик җылы каршы алды дип әйтсәм дә була. Мин үзем конфликтларга бирелә торган кеше түгел. Тыныч хылыклы һәм дә инде шуңа миңа җиңел булды дип әйтергә дә. Беләсеңме син ни өчен җиңел булган? Чөнки син бит әле психолог белеме дә алгансың. Ансы да бу очракта зур роль уйнагандыр дип уйлыйм. Чөнки инде әлбәттә шундый ансамбль кебек зур коллективта эшләве, ул бит инде дөресен әйтергә кирәк. 85 артист, 85 характер дигән сүз. Шуңа күрә инде һәрберсе белән тел табу белү кирәк, уртак тел табырга кирәк, һәрберсенең ничектер үзенчәлеген аңларга кирәк. Шулай бит инде. Шуңа күрә инде менә шундый зур коллективка җиңел генә кирип китми кайберләре. Авыр тапшакларда була. Менә шулай инде. Минемчә, үзең яхшы булсаң, кеше дә сиңа яхшы булачак. Менә ансы дөрес сөйгә. Мин бер кашан да кешенең шәхси тормышына кирмим, кысылмыйм бер кашан да. Миңа ул кызык та түгел. Шуңа мин үземчә йөрим, үземнең эшемне эшләп, белеп, тыныч кына шулай йөрергә яратам. Шуңадыр да инде миңа бик авыр булмагандыр. Бәлки. Kız bala nazlı, bala
Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә балалар вокаль хореографик студиясе эшләп килә. Һәм менә шушы студиядә вокал бүлеген безнең инде Фәридәбез алып бара. Фәридә Нурислам кызы. Менә Фәридә әйтәле, шушы студияда эшләве сиңа рәхәтме? Гомумән бу студияда балалар белән эшләве сиңа үзеңә нәрсә бирә? Әйе, 2020 елны пандемиядан соң безнең ансамбльдә студия эшли башлады. Һәм миңа инде вокаль бүлеген алып барырга йөкләделәр, тәкъдим иттеләр һәм дә инде мин шул тәкъдимне бик шатланып кабул иттем. Минем инде балалар белән эшләү тәҗрибәсе бар иде. Мин музыка училищесында укыганда Син Фәридә мине бөтенләй шаккатырасың. Безнең тамашачыларыбыз хәзер шаккатып тыңлыйлардыр. Консерваторияны бала кайчан гына йоклаган икән дип уйлый торганнардыр инде. Һәм консерваторияның беренче курсларында мин Алиш исемендәге балалар үзәгендә балалар укыттым. Һәм дә инде менә Юрий Леонидович миңа тәкъдим ясагач, мин инде аны шатланып кабул иттем. Чөнки ничектер инде ансамбльдә эшләдем, ничектер ияләштем. Һәм дә миңа берәр яңа әйбер кирәк булды. Яңалык. А то засиделась. Һәм менә балалар белән эшли башладым. Балаларны башта җыйдык инде, бик 9 бала җыелды безнең. 9 бала. Беренче елны 9 бала җыелды. Мин бер үзем алар белән эшләдем. Балалар инде тавышлары булган балалар бөтенләй музыкага катнашы булмаган балалар да. Музыкага катнашы булмаган балаларны да алдык, чөнки студияны эшләтеп җибәрергә кирәк иде. Хәзер инде әлбәттә без карыйбыз баланың мөмкинлекләренә. Хәзер шулай алабыз инде. Хәзерге вакытта безнең студияда 13 бала укый. Вокалга укый. Анда кызлар, малайлар, кемнәр күбрәк? Кызлар инде әлбәттә. Җырга кызлар күбрәк. Бездә 2 генә малай, калганы кызлар. Бик матур гына эшләп ятабыз. Мин бик кырыс укытучы. Бик таләпчән. Үзеңнең остазларыңнан үрнәк аласың. Әйе, мин балаларга бер дә йомшак иттереп кенә Улы балалар белән кырыс булмасаң эшләп булмыйдыр. Кырыс дию ул бит әле балаларны кыйнау, балаларга сугу дигән сүз түгел, әйме? Кырыс дигән ул менә чынлап да таләпчән булу балаларга. Бу балалар өчен дә бик уңай, чөнки ул аларда шундый тәрбия уята балаларда, үз өстендә эшләргә, максат куярга үзеңә. Һәм инде әлбәттә инде киләчәктә әгәр дә алар профессиональ юнәлештә эшлисәләр килә икән, алар инде әлбәттә шушындый кырыс, шундай максатчан укытучылар белән эшләнергә тиеш. Әлбәттә, алар ныгырга тиеш, минемчә. Һәм дә инде алар белән без ансамбль концертларында чыгыш ясыйбыз, һәм дә инде кайберләре белән конкурсларга йөрибез. Бик уңышлы гына эшләп барабыз, Аллага шөкер. Әле мин беләм, Фәридә, син бит әле менә безнең зур артистларга да
яшы буенча зур дип әйтәм инде артистларга да гомумән җырлыйсы килгән кешеләргә дә дәресләр бирәсең. Һәм менә шуны әйт әле, олы кешегә вокал буенча дәрес бирү җиңелме, яки балаларга җиңелме, яки бу сорау бөтенләй дөрес куелмыймы? Менә балалар вокал юнәлеше ничек, олыларның вокал юнәлеше, менә синең өчен икесе ике төрле юнәлешме алар? Әлбәттә, ике төрле юнәлеш. Балалар белән эшләгәндә алардан энергияны син үзеңә дә күп аласың. Балалар белән эшләве минем өчен рәхәтрәк һәм уңайлырак, чөнки балаларның үсүен күреп, үзең дә шатланасың. Үзеңдә дә шундый горурлык хисе барлыкка килә. Үзеңнең эшеңне күрәсең, нәтиҗәсен күрәсең балалар белән эшләгәндә. Һәм алар бик рәхмәтле. Һәм балалар әле ниндидер сүзгә тизрәк кабул итәләр. Син күрсәткән ниндидер кагыйдәне алар тизрәк кабул итеп, башларына сеңдереп, аны тизрәк үтиләр, име? Балалар белән эшләү шулай. Инде ничектер ул кеше формалашкан була бит инде. Ул инде формалашкан, син аны ул күп укытучыда булган инде, әлбәттә. Аның инде вокалга өйрәтү олы кешене авыррак. Лучше обучить, чем переучить. Балалар белән шул планда җиңелрәк дип әйтәм. Һәм дә инде иң мөһиме балаларга музыкага карата мәхәббәт уяту. Менә шул безнең төп максат. Әлбәттә. Мәхәббәт уяту кирәк. Һәм әле менә син шундый зур эш башкарасың. Бу бит безнең ансамбльнең вокаль хореографик студиясенең менә җыр бүлегендә шөгыльләнүче балалар име. Кем белер, бәлки әле алар тагын бер 10 елдан, 15 елдан әле безнең ансамблебезнең юлыбызда дәвам итүче артистларыбыз да булыр име. Безнең балаларның теләкләре бар шундый. Син бит безнең ансамбльнең киләчәген әзерлисең дигән сүз. Бу бик зур эш. Менә шундый эшеңдә сиңа зур уңышлар телибез, Фәридә. Рәхмәт. Инде менә әйт әле, бераз гына инде ансамбль тормышын, иҗади тормышны калдырып торып, шәхси тормышка да кагылып алыр инде бераз гына, име? Менә шундый матур кызның инде әлбәттә инде гаиләсе дә бардыр, шулай бит? Менә тормышыңда менә шундый сине яраткан, сиңа пар булган кеше очрагандыр дип уйлыйм. Менә аның белән дә таныштырып кит инде. 2015 елда мин кияүгә чыктым. Минем тормыш иптәшемнең исеме Фәнис. Ул аның музыкага кагылышы юк, ләкин ул җырларга ярата. Тик бу безгә бер дә камашауламый бергә булырга, чөнки Фәниснең бер кайчан да миңа барма, концертка барма, эшләмә, нигәндә йөрисең дип әйткәне булмады. Хәзер дә әзрәк менә концертлар күп вакытта кайтам өйгә, туйдым инде, всё, туйдым, эшлисем дә килми дип әйтәсең бит инде шулай. Ул инде бу бит синең эшең дип әйтә. Син бу һөнәргә укыгансың, ничә еллар буе укыдың, ничек син шулай әйтә аласың дип ул мине менә шулай тынычландыра. Һәм инде мин дә шулай уйлап куям да, тынычланам һәм яңа көч белән эшләргә тырышам инде. Мин сине бик бәхетле хатын дип әйтер идем, чөнки менә ирең сиңа шундый җырчы булган хатын кызга ире шундый сүзләр әйткәч, бу инде әлбәттә сиңа тагын да канатлар өсти бит инде. Үзең өстендә эшләр өчен, гомумән сине өйдә шулай матур иттереп каршы алсалар, матур иттереп гастрольләргә озатсалар, гел озата ул мине. Сине шулай матур иттереп андырып торсалар, бу инде синең иҗатыңда бик зур плюстыр дип уйлыйм. Плюс, Быел Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә 85 яшь тулды. Менә шул уңайдан, Фәридә, безнең яраткан коллективыбызга нинди теләкләрең бар? Яраткан ансамблебыма мин
to'g'ri tomoshachi, to'liq zallar tilar edim. Bir qachonda ijod shishmasi soyiqmasin. Yashasın ansambl, bo'lsin ansambl. Ham ansamblimizni yarata turgan kishilar ko'paysin, bik ko'p bo'lsin. Shu motor tilaklarim mening. Amin şolay bulsun. Benim üç jiratımda Feride sana şunday tileklerini edesim kelemine senin gibi jırşılar, şimdi şunday tatar canlı, milli canlı jırşılarımız, yukarı derecedeki profesyonel jırşılarımız kübürek bulsun idi. Amin. Hem bugünkü tapşırda katlaşkanın için sana büyük zor rahmet edesim kele, sana zor icadi uğuşlar dilim. Eli sana bizim büyük küp maktallı isimlerini alırga nasip bulsun. Amin. Senin stüdyodaki bağlarına zor uğuşlar dilim. Onlar şulay zor üsip jitip, zor artistlar bulsunlar. Gümmen artist bulmasa da yaxşı kişiler bulsunlar. Hem indi kelesi işraşularga kadar deyip biz hürmetli tamaşaçılarız bilen sağ bulaşabız. İsen emin bulunuz. Sağ olunuz.